Гаиләнең 50 баш сарыгы бар. Гаилә малы сорауны керемле дип исәпли. Сарыкларны алар күпләп сатып, иткә озату ягында түгел. Сарык ите күпчелек шәһәр җирендә яшәүче балаларга китеп бара ди әни кеше. Uzak yıllar sarık asırı bilen şəkillənəbiz. Şunun üstünə sıyırlarımız da var. Eligerek 100 başına sırayırıq. Hazır indi ikimiz de işkə çığı səbəbli işdə yürgəşdən sarıqlarını kimetdik. Эш алып бару өчен аларның бөтен мөмкинлекләре дә бар. Печән чапкычы, җыгычы, тракторлары һәм иң мөһиме эшләү теләге. Сарыкларга азыкны һәр елны җитәрлек күләмдә әзерләп куялар. Тормыш иптәшем Илнур үзе бар инде барсында итмәген дә, печәнен дә, саламын да. Безнең үзебезнең кай җирләребез бар. Шуннан барсында үзе хәстәрләп, әзерләп куя. Нәсел сыйфатын яхшырту, йонның күләмен, сарыкларның авырлыгын арттыру өчен Латыйповлар сарыкчылык юнәлешендә намуслы хезмәт куя. Сарыклардан тыш ихатада 2 баш савым сыеры да бар. Шушы көннәрдә тоналары да бозауларга тиеш әле. Эшлим дип эшли шул авыл кешесе, яшим дип яши. Тырышлыклары да бушка китми андыйларның. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.